Тәрәзәдән кояш карый кычакта чәчәкләр, йөзләрдә елмаю балкый. Бүген халыкара хатын-кызлар көне. Язның беренче бәйрәме. Туташ ханымнарга карап күпме шагыйрь илһам алган, күпмесе күңелләрдә кала торган шигъри юллар иҗат иткән. Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллинның «Хатын-кыз ямьсез була алмый» дигән шигырен бүген республиканың бер дигән танылган ир-егетләре укыды. Хатын-кыз ямьсез була алмый. Хатын-кыз шибәр була. Шуны күрмәгән ир-ат ул, әлбәттә жүләр була. Хатын-кыз ямьсез була алмый. Юньсезе булыштыра. Кайчакта чип-чибәрләр дә күңелне кырыштыра. Хатын-кыз ямьсез була алмый. Күрә белергә кирәк. Хатын-кызның күңеленә керә белергә кирәк. Хатын-кыз ямьсез була алмый, ул шулай яратылган. Күпмесе сокланылган, күпмесе яратылган. Хатын-кыз ямьсез була алмый. Яратсаң ул нурлана. Булай да матур хатын-кыз тагын да матурлана. Хатын-кыз ямьсез була алмый. Хатын-кыз матур. Хатын-кызны моннан сонда ир-атлар матурлатыр. Хатын-кыз ямьсез була алмый, яратылса, яратса. Шул хатын-кыз кичләр җитсә, шул хатын-кыз таң атса. Шушы шигъри мизгел белән без тапшыруны башлыйбыз. Эфирда Татарстан хәбәрләренең бәйрәм чыгарылышы, студияда Айгөл Бәдретдинова эшләйм бүген безнең программада. Кулларда чәчәкләр, күңелдә иң ихлас теләкләр. Язның беренче бәйрәме уңайыннан гүзәл затларны Илдар Сафиуллин да котлады. Бәйрәмне тагын да ямьләндереп туучы сабыйлар. Борыны миңа ошаган, авызы әтисенә, күзләре дәвәнисенә. 8 март бәйрәмендә иң беренче туган сабыйны Чулпан Касымова күреп кайтты. Бүген алар хатын-кызларны кытлый, ә кызлар аларны тәбрикли. 8 мартта туганмын икән, бу минем өчен шундый үзенә күрә бәхетле көн. 8 мартта туган егетләр турында Рания Абдрахманова. Татар кызы нинди булырга тиеш? Җавап сәхнәдә. Һәрбер татар кызы ашсыз серләрен белергә, халкының көреп-кадерләрен онытмаска, татар булу белән горурланып яшәргә тиеш дип саныйм. Татар кызы бәйгесенең финалын Фәйрүзә Мәҗитова күзәтте. Республиканың барлык хатын-кызларына үзенең матур теләкләрен президент Рөстәм Миңнеханов юллады. Хатын-кызлар иҗтимагый тормышта гаять мөһим роль уйный. Безнең илдә бу бәйрәм рухи хәзинәләрнең какшамаслыгын, ана мәхәббәте дигән хиснең изгелеген күңелләргә тагын да ныграк сеңдерергә тиешле тантана төсен алды. Туган телләр елында яшьләрне ана теленә, күп милләтле туган республикабызга һәм Россиягә хөрмәт рухында тәрбияләү өчен гаилә традицияләренә мөрәҗәгать итү аерым әһәмияткә ия. Ирләр белән бер үк сафта мәкерле чиргә каршы көрәш алып барган медицина хезмәткәрләренә аерым рәхмәтемне җиткерәм. Тормышыгыз сөенечтән балкып торсын, якыннарыгызның җан җылысын тоеп яшәгез, диелә президент котлавында. Рөстәм Миңнеханов үз Instagram сәхифәсенә видео котлауда урнаштырды. Анда ул Акбарс хоккейчылары белән бергә матур тәбрикләү сүзләре җиткерә. Дорогие женщины, от имени всех мужчин Татарстана и от себя лично поздравляю вас с 8 марта. Спасибо вам за любовь и заботу. Спасибо, что верите в нас и всегда поддерживаете. Все наши победы только ради вас. Будьте счастливы и любимы. Бүген иртәдән үк чәчәк кибетләрендә күңелле ыгы-зыгы иде, бәйрәм мөхитенең кайбер мизгелләрен безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Әни кешегә бәйрәмгә иң зур бүләк ул әлбәттә сабые. Бу төндә башкалада 5 сабый дөньяга килгән. 2 кыз, 3 малай, икеләтә бәйрәм ди аналар. Иң беренчесе малай, ул Казанның 16-чы хастаханәсе бала туу йортында төнге 1 туларга 15 минутта аваз сала. Яз бәйрәме алып килгән кадерле мизгелләрен гаиләләр Чулпан Касымова белән уртаклашты.
Бу минем 8 мартка бүләгем. Алия Ибрахимова баласын бүген табармын дип күз алдына китерми. Ә егет бәйрәм төнендә 1 тулырга 15 минутта әнисенә бүләк ясый. Уйламаган идем 8 март туыр дип. Зурайгач яратмас дип, кызлар белән бергә бәйрәм итәбез дип. Хәзер уйлыйм, ел сайын аның туган көндә официаль бәйрәм. Сабый Алияның икенче йөрәк җимеше, беренчесе дә малай. Аңа хәзер 6 яшь, әтисе белән энекәшен алып кайтуларын өйдә көтәләр дияниләре. Бик күп кеше әйтә, кыз артыннан барырга кирәк, ләкин мин үкенмим, чөнки мин уйлыйм, 2 малай да бик әйбәт, чөнки алар киләчәктә 2 дус булачаклар, аларның бер төрле кызыксынулары булачак. Кызым, ничек хәлләрең? Алияның әнисе кызын котларга дип кайнар ашларын пешереп килгән. Бик тә шатланам. Бәйрәм көнне туды. Мин үзем дә бәйрәм көнне туган идем, 23 февраль көнне. Хәзер инде аныгым 8 март көнне туды. Ана привет. Ислам Хамаддиновның гаиләсендә дә бәйрәм бүген. Иртәнге 6 яртыда Язилә исемле кызлары туган. Егетләр икәүләп кызларын бәйрәм белән котлыйлар. Бик шатлыклы көн. Икеләтә инде. 8 мартны көтмәгән идек, 9-лары, 10-лары дип уйлаган идек. Аллаһ Тәгалә менә 8-е тудырды. 12-дән соң бер кыз, 2 малай туды. Барсы да исән сау. Статистика буенча бөтен җирдә дә малайлар күбрәк туа. Монда бүген бәйрәм мөхите. Кемдер әни булырга җыенагына, кемдер ана булу бәхетенең беренче татлы сәгатьләрен татый. Это великое чувство быть мамой. Әни булу иң олы хис. Мин моны үзем әни булгач аңладым. Бу минем көтеп алган беренче балам. Хаким дип исем куштык. Хәзер аның яныннан бер кайда китәсе килми. Иң яхшы 8 март бәйрәме бу. Бүген Башкаланың бала табу йортларында төнге 12-дән соң 5 бала дөньяга васталган. Өчесе малай, икесе кыз. Чулпан Касымова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. 8 мартта туган ир егетләр нинди була? Бәлки алар хатын-кызны яхшырак таңлыйдыр. Бу хакта безнең тапшыруда бераз соңрак. Гомумән, бүген РКБ табибларының иртәсе күңелле башланды. Аларны котларга бердәм Россия депутатлары һәм медицина волонтерлары килде. РКБның зур коллективында 2000 ярым гүзәл зат хезмәт куя. Күбесе 2020 елны ковид госпитальләренең кызыл зоналарында эшләде. Алар бүген дә эш урынында. Давайте поменьше работать голова. Больше времени на себя, на семью, на отдых. Праздником. Бик шатландык. Килүгезгә бик зур рәхмәт. Шундый менә көтелмәгән булды. Безгә бик сөендек барыбыздагы. Яз җилләре кебек нәфис, кояш кебек нурлы, гөрләвекләр кебек җитез булыгыз. Хотелось бы сегодня Международный женский день поздравить всех девушек, врачей, пожелать им побольше, чтобы у них было солнца в их жизни, улыбок, цветов. Алар инде 1 елдан артык кызыл зонада эшлиләр, һәм без ел буенча төрле формаларда аларга поддержка ясаган, ярдәм ясадык, һәм бүген аларның настроениесен күтәрергә килгән идек. Алар бүген котлауларны да эш урынында гына кабул итә. Республика клиник хастаханәсенең генетика бүлегендә бары тик хатын-кызлар эшли. 40-ка якын хезмәткәр бәйрәм көнендә дә хастаханәдә. Төп максатлары баланың сәламәтлеген ана карынында вакытында ук тикшерү. Гаиләләрне бәхетле итү өчен хезмәт куючы табиблар белән Илдар Сафиуллин аралашты. Хәерле иртә, минем кадерле хезмәткәшләрем, бәйрәм белән сезне. Бәйрәм иртәсе менә шулай күтәренке кәефтән тәбрикләүләрдән башланды. Бүлек мөдире Зөлфия ханым һәрберсен шәхсән котлый. Күңелдә бәйрәм рухы булса да, көндәлек җаваплы эш беренче урында. Бу табиблар кулында туачак балалар сәламәтлеге. Һәрбер табиб ул үзенең специальностен карамастан, ул тагын психолог та. Һәрбер пациентка үзенчәлекле карау кирәк, үзенчәлекле сүзләр кирәк, аның йөрәгенә ачкыч табырга кирәк. Дөньяга киләчәк балаларның сәламәтлеген тикшерү өчен биредә иң заманча җиһазлар кулланыла. Лабораториядә үзе ясала ДНК молекуляр генетикага тикшерүләр үткәрелә. Технологиялар ничек кенә алга китсә дә, табиб хезмәтен алыштырып булмый. У нас есть скрининговые программы. Бездә скрининг программасы бар. Аның буенча республика халкына хезмәт күрсәтәбез. Ниндидер шик туа икән, җентекләп өйрәнелә башлый. Хәзер без молекуляр генетика лабораториясендә. Монда сирәк очрый торган мутацияләр ачыклана.
Ел сайын 10 меңнән артык тикшерү үткәрәләр. Былтыр 8 меңгә якын хатын-кыз бердә консультация узган. Коронавируста йогынты ясамый калмый. Шулай да үз изоляция чорында да эш туктатылмаган. Хатын-кыз ул ана, хатын-кыз ул йорт терәге, хатын-кыз гаиләнең җылысын саклаучы. Барыгызга да исәнлек, саулык телим. Тормышларыгызда уңышлар, гаилә бәхете. Һәрберегезгә дә исән сау балалар, анаклар, аларның рәхәте, аларның бәхетен телисем килә. Алар бәйрәмдә генә түгел, һәр көн эшкә шатланып килә. Ата-аналарга сау сәламәт бала туу турында хәбәр итү үзе зур бәхет бит. Илдар Сафиюллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Күңеле матур, кулы эш белә, ярдәм кирәк икән, битараф кала алмый. Алдагы сюжетыбыз герое Хәйрия Хәлитова. Республиканың иң танылган көмеш волонтеры ул 60-та ут уйната. Хәзер аның бер нәрсәгә дә битараф булмаган күңеле матур эшләре турында Россия һәм Татарстан президентлары да белә. Каян көч ала, ничек өлгерә, үзе белән аралаштык. Уже получается, курчак, берсекене уже похожий, да, мы сезгә күрсәттем. Менә булар ягыймы? Разали. Бүген ул курчак ясау буенча дәрес үткәрә, иртәгә кемнеңдер тәрәзәсен юа, келәмен кага, кая дәшәләр, кая өлгерәм, шунда барам ди Хәйрия Хәлитова. Күбрәк кеше белән аралашкан саен, күбрәк ярдәм иткән саен үзенә рәхәтрәк. Чем больше эш меня загружать итәләр, миңа лучше. Көңелем дә күтәрелә, миңа поэтому действий кирәк. Вот, ну, конечно, яхшы, добрый эшләргә. Ветераннарга ярдәм акцияләренә кушыла, җылы баш киемнәре бәйләп тарата, кемгәдер җиләк җыярга булыша. Волонтерлык хәрәкәтенә кушылганына 3 ел. Исеме җисеменә туры килгән чирак бу. Әтәй менә кушкан исем Хәйрия дип. Хәйрия это благотворительность урысча переводится. Әтәләр бит инде как лодку назовешь, так она поплывет. Шулай миндер дә инде. Мин рәхәт бик. Узган ел Хәйрия апага 60 яшь тула, юбилеенда да көне буе волонтерлык эшендә булган, ярдәм фонды оештырган, мохтаҗларга ризык тарату акциясенә кушылган вакыты. Свечмак ясадык, бәрәңгене дә чистарттык, тападык, суганы да чистарттык, тападык. Но интересно, кызык булды, бер дә еламадык. Нинди дә шундый суган добрый попался. Наверное, добрый акция этим. Вы сказали, что треугольники пекли? Да. А чак-чак? А чак-чак? Чак-чак другие делали. Там все это было. Татарстан волонтерларының эшчәнлеге турында Хәйрия ханым бәйрәм алдыннан Владимир Путинга сөйләде. Сез күп кешегә ярдәм итәсез, үзегезгә кем булышасың дип кызыксына президент. Гаиләсе нык, алар терәк, ире, кызы да волонтерлар. Яңа ел алдыннан ветераннар ялгыз өлкәннәрне бергә котлап йөриләр, гармоннар белән. Чем больше бегаешь, это и физкультура, это аэробика, тут все. Буларның һәммәсе турында Хәйрия ханым Рөстәм Миңнехановка да сөйләде. Ул бу очрашуга барганчы да Хәйрия эше белән берничә урында булырга өлгергән иде. Кирәк дип кенә булышмый, шул эштән тәм таба. Үдәгенә утырып, моны өлгерәмәле ясарга дип уйлыйсың инде. А когда сиңа кирәк дигәндә барырга, монда барырга, тизрәк үдәге эшләрне эшлим әле. Дисциплинирует, что надо өлгерергә барсында. Гөлназ Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Инде 100 еллык гадәт буенча 8 март хатын-кызлар бәйрәме. Шушында үзенчәлекле көндә туган ир-атларга нишләргә соң? 8 март Россиянең танылган кино актерлары Андрей Миронов, Виктор Добронравов, Николай Чинтяйкин, җырчы Тарзан, футболчы Эльмир Нәбиуллин туган ир-атлар тормышына бу ничек тәэсир итә? Халыкара хатын-кызлар көне алар өчен нинди мәгънәгә ия? 8 март туган ир-атлардан сорадык. Yolunda senin üzülen, sağında senin şevle, gözüne üzülün güzelen, seni yaşarın yıldızım elle. 8 мартта туу тәэсир ясамый калмаган ахрысы. Ранис җыр-моңга иҗатка гашыйк. 19 ел элек Апас районында туган малай әнисе өчен 8 март бүләгенә әйләнә. Әни инде миңа бүләк булып тугансың дип әйтә. Туган көне белән бәйле хатирәләре күп. Мәктәптә укыганда ук кызык уза иде ди. Безнең мәктәп бик кечкенә иде инде. Без класста да 5 генә идек. 4 кыз һәм мин бер малай. 4 кызга мин дә бүләк алайым. Алар миңа җыелып бүләк бирәләр. Хатын-кызлар көнендә туган ирләр аларны бәлки яхшырак аңлыйдыр. Но миңа калса, кызларның аңлар өчен 8 мартта туу кирәкми. Ну, я не знаю, понимаю я женщина или нет. Нури Мустафаевның иҗат белән кызыксынуы нәкъ менә гүзәл затлардан башланган. 10 яшемдә скрипкада уйнаган кызны күрдем. Шул көйгә гашыйк булдым ди ул. Я хочу сыграть песню без слов Рустема Яхина, посвятив его нашим замечательным женщинам.
8 мартны кечкенәдән хатлаулы көн булды диелмаеп, өйдәге кызлар, апалар, сеңелләргә үз бәйрәмнәрендә минем өчен торт пешерергә туры килә иде ди. Я всю жизнь туган көнем гомер буе минем өчен икенче урында булды, чөнки бу нәкъ менә якын тирәндәге хатын-кызларны тәбрикләү көне. Хатын-кызлар бит алар. Алар музыка, шигырьләр иҗат итәргә илһам бирә. Алар безнең яныбыздагы иң кадерле затлар. Костюм шалбар, галстук кулында тапшыруның паспорты. Татарстан хәбәрләре алып баручысы хезмәттәшебез Фәнис Камалга еш кына туган көнен туры эфирда уздырырга туры килә. Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. 8 мартта тууын үзенчәлек дип санамый. Инде 8 март көнне үземнең кәефен күрергә анда уйда да юк, уянуга иң беренче чиратта хәзер инде мин хатын һәм мин генә түгел, минем 2 кызым бар. 2 кызымны котлыйм. Берәр сире бардырмы Фәнисның кызлары игезәк. Димәк, ничек кенә булмасын, аңа гүзәл затларның хис кичерешләрен аңларга тырышырга туры килә. Ярдәм итәргә тырышам, әлбәттә, хәленә керергә тырышасың хатын-кызның. Мең төрле битсез хатын-кызларды егетләр. Гүзәл затлар шул төрлелеге, серлелеге белән үзенчәлекле дә. Рания Абдрахманова, Вероника Гайнетдинова, Алмаз Зияддинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. 8 март алдыннан Татар кызы республика конкурсының җиңүчеләре билгеле булды. Финалда 12 кыз татар милли йолаларын, традицияләрен, халыкның тарихын, үз нәселенең үткәнен белү буенча үзара көч сынашты. Бу проектның максаты да шул: телебезгә, мәдәниятебезгә игътибарны арттыру, татар хатын-кызларын тәрбияләү. Гүзәллек, зирәклек, зәвыклык тантанасыннан Фәйрүзә Мәҗитова. Милли көйләр яңгырый, милли киемнәр кигән иң гүзәл туташлар да монда бүген. Тамашачылар бәйге башлануны көткәндә татар кызлары сәхнә артында чарага әзерләнә. Финалга кадәр алар башкалада 2 атна буе яшәп белем туплый. Экскурсияләрдә була, аш-су, кул эшләре буенча осталыкларын күрсәтә. Мин үземә хатын-кызларына хас булган сыйфатларны яңа яктан ачтым һәм үземдә үстерергә тырыштым. Бу бәйге безне рухи яктан тулыландырды. Шәҗәрә, татар хатын-кызлары сәхнәдә үз тотышың, этикет барсы бергә һәм менә бүген без сәхнәдә 12 кыз алар. Финалга чыкканча Татарстанның 200 туташы арасыннан сайлап алыналар. Жюри нәфис сүз, вокал, бию, актерлык усталыгы, үз нәселен, татар халкы тарихын белүләренә карап бәя бирә. Альбина Шахимуратова, Галия Кайбецкая, Аида Гарифуллина. Галия Кайбецкая, Накшалай. Ничек сайлап алу дигәндә бу әлбәттә инде бик катлаулы сорау. Мин инде ул кызлар белән тел буенча эшләгән идем, аларны беләм. Аннан соң бит без сайлап алу турларында да булдык. Шуңа күрә монда әзрәк кыенлык бар, әмма дә ләкин инде сәхнәгә чыккач бөтен нәрсә күренә. Сәхнәдә кызлар милли модада күрсәтте. Казан бию ансамбле егетләре белән зәңгәр шәлне дә уйнадылар. Күмәк биюдә шома бастылар. Әлеге проектның максаты яшьләрдә мәдәни мирасыбызга кызыксыну уяту, телне, милли үзаңны үстерү, гореф-гадәтләрне саклау. Катнашучыларның иҗадилыгы да, сәләтлелеге дә, кызларыбызның уңганлылыгы да, туган телебезне камил дәрәҗәдә белү дә. Татар кызы ул 2 сәгатьлек чара түгел, татар кызы ул шәхесне формалаштыру. Узган елгы җиңүчеләр дә биредә бүген, алар финалга чыгучыларга үз киңәшләрен биреп ярдәм итә. Ул миңа аңу сөше бирде. Һәм инде менә без ияләшкән, шулай теге ияләшкән әйберләргә яңа караш белән карарга өйрәтте. 2 сәгатьтән соң сәхнәдә татар кызы 2021 җиңүчеләрен игълан иттеләр. Һәр 12 кызга төрле номинацияләрдә дипломнар тапшырылды. Алар арасыннан 2 кыз халыкара татар кызы бәйгесендә Татарстан данын яклаячак. Аның берсе Казан гүзәле, бу исемгә Илүзә Мәхсүмова лаек. Тәрбия бирә торган, шуның кадәр ихласлык бирә торган бәйге. Мин бик бәхетле, бик зур рәхмәт. Гран-при иясе Саба кызы Айгөл Куттусова. Татар кызлары менә шушы татар мөхитендә кайнатканга мин бик зур рәхмәтле. Алар әлеге татар кызы исемен горур йөртергә һәм янәшәдәгеләргә үрнәк булырга вәгъдә бирә. Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Алар бер сукса тупны күккә очыра һәм аларны бер кайчанда итәк кигән килеш күрмисең. Без Казанның Динамо Акбарс волейболчы кызларын шулай күрергә күнеккән спорт залында. Алар чемпионнар, гади тормышта кызлар нинди, уенга ничек әзерләнәләр, ярышка бизәнергә ярыймы, маникюр ясаталармы, барысы хакында да үзләреннән сораштык. Нормально? Все-таки, ох, ты так красиво наделся, я просто распустила волосы, джинсы и свитер.
волосы феном раздуваются и выдуманные песни. Россия чемпионы кубок һәм суперкубок җиңүчесе. Илнең иң данлыклы командаларының берсе ул Динамо Акбарс. Кызлар ашыга-ашыга тренировкага дип килә. Татьяна Кадочкина инде күптән көзгә каршында. Командада ул иң яше, аңа бары 17, әле мәктәптә генә укый. Спорт формасын ярата. Айга 1-2 тапкыр кинода да очратырга мөмкин үзен. Аз гына буш вакыт булдымы, матур итеп киенеп, ясанып, каядыр барабыз. Аңа кадәр әле сәгатьләр буе бизәнәбез, матурланабыз. Волейболчы кызларның сумкаларында ниләр яшеренгән икән? Әлеге сирне безгә Европа чемпионы Ирина Королева ачты. Монда тренировка өчен кирәк яраклар гына. Менә спорт формам, майка, шорты, монсы конфетлар, алар гел минем белән. Бизәнү әйберләремне шөгыльләнергә килгәндә үзем белән йөртмим. Залда заманча музыка яңгырый, кызлар йөгрә-йөгрә тупларны әзерли. Чәчләр җыелган, сөрмә, иннек, кершән, сизелер-сизелмәс кенә сөртелгән. Ә менә тырнаклар белән хәлләр ничегрәк? Тырнаклар озын булса уйнавы да кыен, башкаларга да зарар китерүең бар. Кыска тырнаклар белән йөреп була. Ә менә бизәнмичә уенга чыккан юк. Анда һәр вакыт матур булырга кирәк. Тренерлар составында гадәттәгечә ир-атлар, кызлар алар өчен беренче чиратта профессиональ спортчылар. Я не скажу, что это слабый пол. Алар күпмедер дәрәҗәдә ир-атлардан да көчлерәк, мәсәлән, түземлекләре сакландыра. Без мондый физик авырлыкларга күнеккән булсак та, кызлар өчен бу җиңелләрдән түгел, ләкин алар чыдам. Уен тамамланып спорт мәйданчыгыннан чыгуга кызлар гадәти тормыш белән яши башлый. Шаяралар, көләләр, бизәнеп ясанып кино, рестораннарга да йөриләр. Ләкин иртән торуга аларга янәдән физик формада булырга кирәк. Инзилә Хусейнова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Әти кызлары. Казанның Яңа Царицыно бистәсендә яшәүче Рәдис Хәсәнҗановның бер үзенә 4 хатын кыз. Гаиләсендә 3 кыз үсә, 4нчесе сөекле хатыны. 3 кызлы гаилә Инстаграмда блог алып бара әле. Кыз үстерү серләре, файдалы киңәшләр һәм кызыклы хәлләр белән уртаклашырга ярата Хәсәнҗановлар. Кемдер Рәдисне укытучыдыр дияр. Юк, ул эшмәкәр һәм төзелештә эшли, әмма кызларына һәрчак вакыт таба. Бәйрәм иртәсен чәчәк кибетендә каршы ала Рәдис Хәсәнҗанов өчен 8 март аеруча күңелле бәйрәм. Аны өендә 3 кызы һәм сөекле хатыны көтеп тора. Сайладым, определяция иттем. Кызлар, кайттым. Менә аның гүзәлләре, сөйгән яры Алиса, олы кызлары Радмилла, ортанчысы Дилия, төпчекләре Иркә. Итулы хатын кызны кемдер куркыныч төш кебек күз алырга мөмкин. Рәдис Хәсәнҗанов моңа куанып бетә алмый. Урысча әйткәндә, в Малине живу. Шундай, я кайтып керәсең, сине каршы алалар, кычаклыйлар, үбәләр. Малайдан бит андый назны алып булмас иде дә. Шуңа күрә Мен әйтәм, кызлар барыбер әтиләр өчен туалар. Әти кеше холкы кызлары янында йомшара гына. Кызым, тәмнеме кызым, тәмнеме. Ул алар белән курчакта уйный, рәсем дә ясый, мозаика да җыя. Ты чего? Ябыл? Ябыл шул, ябыл. Шул вакытта йорт хуҗабикәсе Алиса үзе пешергән сый-нигъмәтләрне социаль челтәрләрдә күрсәтә. Мин үземнең яраткан тортны пешердем, тәмле итеп чәй ясадым. Ул блогер, Инстаграм битендә ире катнашкан видеолар күбрәк лайклар җыя. Үз тормышында иң мөһим урынны Рәдис алып торуны монда да яшерми. Кызларына да әтигә карата хөрмәт тәрбияләргә тырышам ди. Кемнеңдер алар әзрәк шүрләргә дә тиеш, кемнедер күбрәк уважать итәргә тиешләр. Мин инде менә әтигез кайта, менә әтигезне каршы алабыз хәзер. Әйдәгез уенчыкларыгызны җыеп куегыз, әтигез кайта. Мин менә шулай тәрбиялим. Кызлар белән уртак тел табу авыр түгел ди зур гаилә башлыгы. Ләкин шуклыкта кызлар малайлардан калышмый, вакыт уздырып та китә әле. Матура, нәрсә булды? Карале, синең тырнакларың минекеннән дә матуррак булган. Кызлар нишләрегез? Это же миникюр. Монда сиңа спортта, яңа һөнәр дә үзләштерәсең, шул ук вакытта биеп тә җибәрәсең. Бәхет ул кызлар санына карамый, гаиләңдә бер-береңә терәк булып хөрмәтләп яшәгәндә генә аңа ирешә аласың ди гаилә башлыгы. Динә Хисаметдинова, Лиана Бәхтиева, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, бәйрәм кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Гүзәл ханымнар Daniel Master компаниясе сезне яз бәйрәме белән котлый һәм кухня яки шкаф купайга заказ биргәндә процентсыз кичектереп түләү мөмкинлеге бүләк итә. Хәзер үк шалтыратыгыз. Телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Балуазына кайда көн дәвамында кар яуып торачак, 6 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалым, Алабугада болытлы көн, явым-төшемнәр көтелә, температура 7 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида урыны белән кар 8 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтайшта аязучан болытлы һава, шулай ук кар явачак, 10 градус салкын. Көньяк көнбатышта Болгар-Буай, Чүпрәлдә явым-төшемнәр 8 градуска кадәр суыта. Чистая Нурлатмамады Ширмешәндә аязучан болытлы һава, кар 7 градус салкын. Төнлә республикабызда 15 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлау, сак булыгыз. Тантана банкет залы мәҗлесләр оештыру өчен уникаль урын. Никахлар, юбилейлар, бизнес очрашулар җылы һәм матур мөхиттә узачак. Тантана ризыклары сезне дә, кунакларны да битараф калдырмаячак. Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, милли ашлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, урыны белән кар явачак, көндез 8-10 градус салкын, җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 82%, җирнең магнит кыры тыныч. Хөрмәтле гүзәл затлар, сезне 8 март бәйрәме белән тәбрик итәбез. Сезгә һәм якыннарыгызга тыныч күк йөзе, ныклык, сәламәтлек, бәхет, шатлыклар теләп калабыз. Мөбарәк булсын бүгенге матур бәйрәмегез.